Кайсы гына ил, шәһәр, җирлек булмасын, ул сине я кабул итә, я юк. Уфадан хыял канатларында очынып килгән яшь гаилә Габдиновларны мәркәзебез әнә шундый гүзәл манзара белән каршы ала. Казан безне кылач җәеп каршы алды дип куаналар алар. Һәм бу куанычларына озын гомерле булырга насип иткән икән, әлхәмдүлилләһ шөкер. Шушы матур тормыш турында бүген гаилә учагы тапшыруында тәфсилләп сөйләрбез. Казан минем бала чактан яраткан, хыялланган шәһәрем, безнең баш калабыз. Шуннан да менә әйткәндәй кылач җәеп каршы алды. Ләкин әле ул тамырларың берекмәгән җирдә яңа баштан нигез кору, уяңны үрү бик җайлы эш түгел Зилә, хатын-кыз өчен бигрәк тә. Без инде Уфада гаилә корып 4 ел яшәгән идек. Нигез салынган, җиһазлар алынган. Шуңа күрә инде чемодан тотып кына килү авыр булды. Дөнья көтүне яңадан башлады. Ләкин тәҗрибә белән башлады. Менә шушы дөнья көтүне яңадан башлаганда без юкка танышмаганбыз һәм без юкка кавышмаганбыз икән дигән уй үрелеп бардымы? Үрелеп барды диергә була, чөнки инде менә шул беренче вакыттагы авырлыкларны без бергәләшеп җиңеп чыктык. Монда Казанга күчкәч тә. Авырлыклар ул кешеләрне берләштерә генә. Ләкин танышкан вакытта бит әле иң беренче авырлыкны уйламыйсың. Күз төшә, йөрәк яна, күңел алгысына менә шул вакытларында искә төшерик шушы матурында. Танышу инде безнең Уфада әлбәттә укыган чакта туры килде. Без ул вакытны укыйдык бит инде. Тулай торакта карате секциясына йөридем мин. Әйтеп киткән, мактанып әйткәннән түгел. Әмма ләкин мин бик спорт яраттым бәләкәй чактан. Шаңгы буенча да буем бик зур булмаса да баскетбол белән бик рәхәтләнеп шөгыльләндем мин. Шул каратедан кайтып, арып, талып, үлердәй булып караватта ятып әзрәк кенә шәрм итеп алыйм дигәнем, безнең ишек төбендә, безнең бүлмә беренче катта иде. Эй, кызлар шыркылдашалар да шыркылдашалар. Әйтәм, токтабларны әзрәк чыгып туздырыйм әле дип, ниһаять хәлемне җыеп ачуланып кына чыкканым. Шунда кызлар арасында менә бу кыз да утыра иде. Ансын карадым да, бүтән ачуларым бетте дә. Киресенчә әзрәк флирттап әйтеп, нитеп, әйтәм, ни булмаска, моның кайдарга икәнен шамаларга кирәк. Бүлмәсен сораштырып, матур гына әйтеп, мин киттем. Менә шуннан башланып китте безнең таныш. Син туздырам дип чыккансың да, ул инде синең йөрәгеңне туздырган булып чыга. Зилә ничек хәтерли бу мизгелдә? Без дә шул ачкычны онытып көтеп утырадыр инде, тавышланган кебек тә түгел. Ләкин кызлар җыелышып утырган җирдә бит инде тавышланмыйча булмый. Ул инде үзенең беренче чиратта матур итеп сөйләшүе белән таң калдырды. Ул матур, татарча, дөрес итеп сөйләшә. Шуннан соң инде менә бүлмәне сорады һәм икенче көнне укудан кайтуга ул килеп тә җитте. Үзенең һәр вакыт кул биреп автобустан чыгару, алдан ишектән кертүе белән таң калдырды. Һәм инде шул көндә каядыр чакыра башлады мине. Һәм инде анда әле мин аны җырлаганын да белмидерим. Бер 3 көннән соң үзе катнашкан концертка чакырып, инде аның җырлаганын да күреп бөтенләй таң калдым. Габдиновларның хисләр дулкынында тибрәлгән бу очрашу вакытлары мәркәзебезнең гүзәл манзарасы моңы белән кушылып, күңелләрендә кабат яңарды. Казан су яры, талгын җиле, кояшлы көне, уйлар үзеннән үзе шул яшьлек берсе ачылган мизгелләргә йөгереп кайта. Зилә икенче курс кызы, Айдар эштә, бергәләп кино, театрларга йөрү, беренче чәчкәләр, серләшүләр, очрашулар шактый озак булыр дип фаразлый яшьләр. Әмма һәр вакыйганың тәгаенләнгән үз сәгате. Ямлы язның май аенда башта Айдарларга кайтып, әти-әниләре белән танышалар. Аннан Зиләләргә юл тоталар. Ике якта затлы, зыялы нәсел-нәсәбә дәвамчылары булган якыннары шул беренче күрешүдә үк кавышырга үгетлиләр яшьләрне. Шуннан инде соратырга килгәннәр, Айдарның әниләре, минем әни шул хәтле ярак, безнең авыллар арасы 400 километр, шул хәтле ярактан килгәнсез икән, инде җыенып зурлап, бер килгәч инде никахын да укыттык та кайтарык дип, шул көнне никах та укыттык. Кавыштык. Августта инде
той. Тиз кавышкач, әле ул хәзер әйтәләр бит инде шундый популяр сүз бар, бер-береңне белеп бетермәсәң, яшәп китүе җайсызрак була дип. Монда сезнең бик тиз булган инде. Кешене әзрәк бер атна күрүдән кешене чамаларга була кем икән. Кешенең теге ниндидер идеаль якларын гына карап бермим, кешенең тискәре ягы да була, ансына әзрәк кенә күз йомарга кирәк һәм ниндидер бер консенсуска килергә тырышырга кирәк. Хатын-кыз күбрәк киләме консенсуска? Сиңа теге яраклашып, җайлашып, аңлашырга беренче адымны, әллә Айдар беренче адымны ясыймы? Ул яктан инде мин Зиләгә рәхмәт әйтәсем килә, ни өчен дигәндә консенсуска килүне ул күрсәтте күбрәк дип әйтәсем килә. Шуннан соң инде кеше бер консенсуска килә, ике консенсуска килгәч, үзенең вөҗданы булган кешенең үзенә дә уят була башлый. Син дә консенсуска килергә тиешсең. Кеше килә икән, син дә килергә тиешсең. Адым ясарга тиешсең. Әлбәттә. Казанда иң кадерле урыннарның берсе хәзерге милли китапханә, элеккеге Казан милли мәдәни үзәге бинасы дидегез. Айдарның хезмәт юлы бит инде шушы милли мәдәни үзәктә башланды. Минем мәктәптә шушы милли мәдәни үзәк янында гына Жуковский урамында урнашкан. Шуңа күрә бу бурын безнең өчен аеруча күңелгә якын. Без инде эштән соң монда җәяү йөрергә яратадыр идек. Һәм инде безнең гаилә өчен матур гына хатирәләр белән бәйләнгән бу урыннар. Казан мөхите белән һәм сәхнәләр белән танышу юлын башлап җибәргәндә мине тормыш юлы Веселый Волгарий ансамбле белән таныштырды. Без аны Идел егетләре дип тә үзгәртеп җибәрдек исемен. Алар мине эшкә алырга булдылар. Алар белән аралаша торгач. Аларның базалары, эшләүләре менә шу милли мәдәният үзәгендә булды. Яхшы шунда гөрләп эшләгән вакытлары. Әйе, менә шуннан соң шулай мәдәният үзәгенә эләктем дә киттем инде мин. Birge bulgan şahlım minutlarım Nik salınam iken bu kadar Сайлаган һөнәрендә авырлыклары, җайлы-җайсыз вакытларына карамый, кыйбласына тугры кала Айдар. Замана зилзиләләре иҗади йөрәкне күшектергән чакта, салкыннардан сакларга, анда-монда тайпылмый атларга Зиләсе ярдәмгә килә. Казан шәһәр филармониясында инде 3 дистә елга якын җыр дөньясында кайный ир-егет. Бүген эш урыннары Чулпан мәдәният үзәгендә гөрли. Репетициялар, гастрольләр, хезмәттәшләр белән аралашулар. Под крылом самолета о чем-то поет зеленое море тайги. Менә шулай. Безнең Шулай таналистларны гаилә тормышында да җайлы гына килә бетереп буламы соң? килебез инде, килебез. Гаиләдә дә килебез, эштә дә килебез. Шу кили яшибез. Эштәге вазгыятның гаиләгә йогынтысы булган чаклары бармы? Эштәге вазгыятта идәге вазгыятка тәэсир итә, идәге вазгыятта эштәге вазгыятка тәэсир итә. Тормышта бөтен нәрсә дә бәйле бит. Әгәр дә Алла сакласын, эштә кәефеңне бик бузып кайтарсалар бит инде, яки берәр нәрсәгә кулыңнан килмәсә, яки көтелмәгән берәр проблемалар, нәрсәләр чыкса, әлбәттә инде шул уй белән кайтып өйдә бит инде утырасың, үзеңне шытып, әлбәттә инде кайтып керү белән өйдә дә сизәләр, нәрсә булды дип сорыйлар бит инде. Нишләп кәефең юк дип сорыйлар. Хәлеңә керәләрме? Керәләр, Аллага шөкер. Керәләр. Мин бәхетле кешемен. Ул яктан Гастрольләргә чыгып киткән вакытта ничек затып калалар сезне? Барыбер менә эшегез гастрольләр белән дә бәйле бит әле. гастрольләргә чыгып киткәндә, әлбәттә инде Зилә ханым бик һәйбәт итеп җыеп җибәрә. Үземә кирәкле әйберләрне онытам әле, ул искә төшерә. Менә Айдар шушы урында кичкенә генә бер серне ачасым килә. Барыбер геройлар турында алдан әзрәк белешәбез бит инде. Айдарның, Зиләсенең шундый матур бер ягы бар аның диделәр хезмәттәшләрең. Айдар бөтен нәрсәне онытырга мөмкин, ләкин Зиләгә шалтырата да, Зилә хәзер сумкасының кайсы почмагына нәрсәне салганын, кайсын кая куясын аңлатып бирә диләр. Дөрес ул гастрольләрдә Зиләдән шалтыратып сорыйм, сумканы кайсы урында ята. Улай бер дип.
Шунан соң аны шунысы да әйбәт, менә гастрольгә чыккач, юк та бер нәрсә онытылса, әрләргә кеше бар. Рәхәтләндереп Зилә ханымны әрләргә була, шуннан аңа шелтә белдерергә була. Ә болай әгәр дә Зилә ханым җыймаган булса, бит инде үзем әрләргә туры килә. Үземне әрләп булмый, үзем беренче. Ә болай кешене әрләү рәхәт, Зиләне рәхәтләндереп әрләргә була. Әрләргә кирәкмидер инде, шул кадәр җыеп җибәрә бит инде. Үпкәләргә дә мөмкин. Шаяртып әйт. Әйткәндә матур гына әйтеп әйтергә кирәк, бик әйтсәң дә. Әгәр дә бик тупасрак әйтеп әйтсәң, әлбәттә үпкәли инде. Үпкәләтмәскә тырышасың инде. Үпкәләтмәскә инде ул хәтле яхшылыклар эшләп тә инде үпкәләтсәң кешечә түгел, яхшы түгел. Айдар җыр дөньясына тугры калса, Зилә мөгаллимлекне калебенә салган. Укучыларына 30 ел мәгърифәт нуры таратучы ул. Татар теленең матурлыгын, ямен үзе аша үткәреп, кызыксыну белән дәрескә ашыгучы балалар күңеленә төшендерә. Хезмәттәшләре арасында абруй казанган укытучы өчен иң кадерлесе нәтиҗә. Күзенә 1000 сорау белән караган укучысы сукмакларын чуалтмый атласа, димәк, сабаклар бушка үтмәгән. Без сезнең белән медицина сыйныфында укыйбыз. Ә сезгә нинди һөнәр ошый, Тимур? Миңа табиб һөнәре ошый. Сиңа, Тимофей, нинди һөнәр ошый? Табиб булырга телим. Нинди табиб булырга телисең? Хирургмы, стоматологмы? Хирург. Ярослав, сиңа нинди һөнәр ошый? Миңа төзүче табиб һөнәре ошый. Кем булырга телисең? Мин технолог булырга телим. Укучыларыгыз сорауларга бик җиңел генә җавап бирделәр. Бу инде укытучының йөрәгенә сарымай. Ә менә үзегезгә тормышта сорауларга җавап бирергә авыр булган мизгелләр буламы? Әлбәттә, инде тормыш булгач барсы да була. Җавап таба алмаган, җавап бирергә авыр булган очраклар да булмый калмый. Ләкин инде төптән уйлап, тырышып, һәр кемгә якын килеп, ниндидер җавабын табарга кирәк. Син мөгаллим булгач, син әни булгач, син дәү әни булгач, җавап бирмичә булмый. Сиңа бит ышанып балалар да, гаиләңдә, туганнарың, якыннарың да җаваплар көтәләр. Филология юнәлешен аңлы рәвештә сайладыгызмы, әллә үзеннән үзе кирип кителдеме? Филология юнәлешен аңлы рәвештә сайладым, чөнки кичкенәдән үк бик яхшы итеп иншалар язадырым, бик күп укыйдым. Һәм инде кичкенә сыйныфлардан ук Башкортстан пионеры гәзитенә язадырым, яшь хәбәрче булдым. Һәм инде шуңа күрә инде бу минеңа якын юнәлеш. Хәтта безнең гаиләбездә филологлар юк. Әнием табиб, әтием химия укытучысы булса да, мин инде шушы юнәлешне сайладым. Чөнки ул миңа якынрак иде. Ә сез өйрәткән менә шушы татар теленең тәмен, ямен белеп, сөйләшеп һәм гаиләләрендә дә татарча сөйләшүне дәвам иткәннәр күпме? Әлбәттә күп. Алар һәрберсе нәрсәгәдер өйрәнеп, татар телен яратып чыгып китәләр мәктәптән. Һәм инде сезнең дәресләрне әле дә искә төшерәбез дип килеп әйтәләр. Укытучы өчен иң кадерлесе менә шул мизгелләр инде. Әйе. Габдиновлар тормыш бизмәнендә гаилә һәм эш дигән кыйммәтләрдән беренчесен алгарак куеп яшәүне өстен күрә. Балаларның әти-әни җылысын, игътибарын, кай чакта кырыслык һәм таләпчәнлеген тоеп буй җиткерүе, үз ояларын кырыр өчен нигез икәнлеген аңлап бәяләү бу. Үзе әни булган кызлары Айсылу хәзер инде якыннарымның һәр сүзен, киңәшен башкачарак кабул итәсең, кадеренең тәме арта ди. Кан тарту, сәләтнең күчүе дә буш сүз түгел аңа. Бер яктан иҗат, икенче яктан мөгаллимлек эшен ярату һәм шул һөнәргә тугры калуда күчкән. Сәхнәдә җырчы буларак танылса, укучылары өчен Айсылу музыка мәктәбендә яхшы остаздар. Менә без шаярып әйтәбез, без эшәүләшеп бергә үстек инде. Мин туганда әниемә 20 яшь иде, әтиемә 22 яшь иде. Шуңа күрә авырлыкларны да бергә үтеп, аларның теге студент чакларында әтием белән мин гел консерваториягә йөридем. Без гел концертларда идек, әнием белән мәктәпкә йөридем. Шуңа күрә инде мин теге аларның хәзер инде менә соратник диләр бит инде, менә аларның соратнигы, дусты кебек, без бергә теге киңәшләшәбез. Син Габдиновларда 3 баланың өлкәне,
ике җегетнең апасы. Әйе. Икенче әниләре дә булып куйган вакытлар булдымы үскәндә? Дөресен генә әйткәндә, теге русча әйтмешли, сначала нянька, потом лялька дигән принцип буенча минем әниләрдә булып чыкты инде. Чыннан да кайбер чакта мин инде теге үземнең бала икәнне онытайдым да, үзем балалар белән йөри идем. Мин теге урамга болай гына чыкмыйдым прогулкага, гел коляска белән чыга идем дусларым янына. Хәзер инде минем 2 терәгем, 2 энем бар, алар да зур, мин аларга хәзер таяна алам, ышана алам. Әниеңнең кайсы сыйфатларын күбрәк илге итеп аласың үзеңә? Түземлелектер, бәлки, кирәк вакытта дәшми калу, аның кебек теге кайбер вакыт фикер йөртергә тырышам, нәрсә булса да мин теге гел әнимә шылтыратып нишлим икән дип киңәшләшеп алам тиз генә. Ул теге минем беренче секретарем кебек тиз генә миңа кирәк киңәшне ала, шуңа күрә инде менә аның теге хатын-кызның иң кирәк сыйфатлары барысы да аңарда чагылган, барысы да аңарда бар. Менә ул чын сабыр, вакытында кирәк сүзне әйтә белгән хатын-кыз. Зилә, сине аш су әзерләргә яратканыңны инде язылучыларың беләләр социаль челтәрләрдә. Менә бу салат ТНВ каналын караучыларның күңеленә бик хуш килер, шуны әзерлим әле дидең. Ни өчен шушы салат икән? Чөнки бу салат үзе файдалы, үзе бик тәмле һәм үзе бик җиңел әзерләнә. Менә күрәсез, аңа бик әз генә ингредиентлар кирәк. Брокколи кәбестәсе, кызыл суган һәм инде черри помидоры. Битте. Һәм аны бик тиз әзерләп була. Без башта брокколи кәбестәсен тузлы суда пешереп алабыз. Шулай итеп чәчәкләргә аерабыз брокколи салатын. Бу салатны безнең гаиләдә һәммә кеше ярата. Һәм кунакларга да без аны еш әзерлибез. Аш су бүлмәсендә кайнашканда сезнең өчен янда ярдәм итүчеләр булу мөһимме, әллә берәүдә комачауламаска тиешме? Берәүдә комачауламаган шундый яратам. Үзем генә эшләргә аш су бүлмәсендә. Теге йомышларында эшләү кирәкми, барысында үземчә эшләргә яратам. Менә шундый начар гадәтем бар. Әзерләгән вакытта минем һәр вакыт ТНВ каналы эшләп тора. Шунда күз сала-сала тапшыруларны карый-карый эшләргә яратам. ТНВ белән бергә пешерәм гадәттә. Шуңа күрә аш суларым да тәмле чыга. Һәм инде мин алдан кызыл суганны турап, аны уксус һәм шикәр белән мариновать итеп куйган идем. Һәм шуны да өстәп җибәрәбез. Һәм инде шушыңа көнбагыш мае салабыз. Кемдер инде зәйтүн мае ярата. Мин зәйтүн майын бик ярата бетермим. Шуңа күрә көнбагыш майын салып эшлим. Һәм шулай итеп болгатып куябыз да салатны. Искиткеч тәмле, үзе матур салат килеп чыга. Зилә, сез үзегез хыялый кешеме? Юк, мин менә йолдызлык буенча балык, аларны гел хыялый кеше диләр. Менә ул миңа туры килми, мин реалист. Җир кешесе. Җир кешесе. Менә без әтием белән икебез дә хисле кешеләр. Әнием андый түгел, менә без икебез белән теге тауларга асыкланып карап тора алабыз. Без икебез дә теге сәяхәт итәргә яратабыз, машинада чыгып китеп. Әнием безнең теге шундый кырырак у якка. Без әтием белән икебез дә теге ниндер фильмга карап сокланып утыра алабыз, аның турында озак итеп сөйләшә алабыз. Без теге күбрәк күк кешеләре кебек аның белән. Менә салатыбыз әзер. ТНВ караучылары шуны ясап карар дип ышанып калам. Чөнки ул чынлап та менә бик тәмле, үзе күрәсез бик матур һәм бик тиз әзерләнде. 15 минут вакыт җитә бу салатны әзерләргә. ТНВ кадәр ТНВ килгәч, бигрәк тә шушы гаилә турындагы тапшыруыгыз, без инде нинди сорау бирсәң дә сөйләргә әзер дип каршы алдыгыз безне. Әлбәттә. Әлбәттә, инде ул аралашканда гаиләне танышып, белешеп, әзгенә булса да хәбәрдар булып киләсең бит инде. Менә Айсылу үзе үк әйтеп куйды, малайлар үскән вакытта мин инде алар өчен бала караучы шикелле дә булып куйдым. Улы апа булгач үпкәләп тә куйган вакытларым булгандыр инде дип малайлардан сорыйм әле иң әүвәл. Мансур, Ильяс, әти-әниегез берсе бит инде
иҗатта кайный, икенчесе мәктәп тормышыннан кайтып кергәнем юк ди. Сезгә карата тәрбиясе, игътибары җитеп беткән дип уйлыйсызбы? Әлбәттә, яни безне тәрбияләргә вакыт тапты. Без алар белән бергәләшеп сәяхәт иттек. Мәсәлән, кыш көне Гөлчаңгыда чыктык, җәй көне футбол, волейбол уйнадык. Әти белән әнинең игътибары гел җиткән иде. Алар минем белән бергә 6 яшьтән тренировка йөриләр иде. Мин футбол белән шөгыльләнәм. Бергә без табигатькә чыккан бар. Төрле тәмле азыклар эшләп, спорт белән шөгыльләнә идек. Баскетбол, волейбол уйныйбыз. Хәзер дә уйныйбыз. Палаткалар белән чыгып киткән вакытлар бармы хәзердә? Башкортстанны иңләп буйлап йөреп чыктык, бөтен Урал тау буйларын ял итәргә булса, шул җәй көннәрне вакыт булса, торабыз да Башкортстанның Урал тауларын элек күрмәгән бик матур анда Швейцария кебек. Менә хәзер дә әйтеп куймадым инде. Кайчан теге без бергә яшәмәгәч, теге көндә сөйләшеп тә тормаска мөмкин без, ләкин менә әти белән әнинең статусын ачам да мин теге яуларда, булар велосипед белән сәяхәткә чыгып киткәннәр бүген. Булар көймәдә йөриләр, алар гел теге бик актив, миңа да кан белән сеңде, мин шулай актив тормыш белән яшәргә тырышам. Син аеруча инде. Безнең әти хыяллана инде гел теге, мин велосипед белән теге берәр шәһәргә чыгып китер идем дип теге рюкзаклар тутырып дип ул шундый безнең хисле кеше. Өч баланың берсе сезнең юлны сайлаган. Ул да булса Айсылу, ике яктан да монда бер иҗат ягы да һәм мөгаллим буларак та бит инде ул музыка дәресләре бирә. Малайлар бөтенләй башка өлкәне сайлаганнар икән. Менә шушы һөнәр сайлаганда әти-әнинең киңәше юл күрсәтүче булдымы һөнәр сайлау вакытында? Әллә инде фақат үзегезнең теләк, үзегезнең ният белән менә мин шушы юнәлешкә барам дип укырга кирдегезме? Юк, үзем сайладым. IT юнәлеш буенча бит инде син укыйсың, ялгышмасам, әйеме? Әйе. Мансур бөтенләй спорт юнәлешен сайлаган дип аңладым инде мин. Һөнәр итеп. Музыка һөнәреннән мин ерак китмәдем инде. Музыка мәктәбен бетереп, баянда уйныйдым, ләкин үзем футболист булырга теләп, шул спорт юлын сайладым. Без инде аларны үз теләкләреннән бер кашанда кире уйларга ирек бирмәдек. Без инде мәсәлән Ильясның инде юрист һөнәрен яки дипломат һөнәрен сайлавын теләгән ик, чөнки ул тарихны, географияны су кебек пешә бик яхшы белә. Ләкин инде ул хәзерге заманда IT белгечлек кирәгрәк дип үзе шул юлны сайлады. Без инде Мансурның да баянчы булып китүен күбрәк теләгән идек. Шуңа күрә инде без аны 8нче сыйныфны беткәнче икесенә дә йөрттек, тренировкаларга да атнасына 4-5 тапкыр, музыка мәктәбенә дә. Авыр булса да ул йөрде. Кызыл дипломга тәмамлады. Булай гына да түгел, мәктәпне кызыл дипломга. Сәнгать юлына кирип китмәде инде дигән әз генә үкенү нотасы тыйымлап алдым Айдарның шулай дип әйтүендә. Менә сиземләп торасыз, әзрәк кенә бар. Миңа гармонда уйнап мине җырлатыр дигән инде. Ләкин инде без аларның теләкләренә каршы булмадык. Оясында ни күрсә, ышканында шул була бит инде. Әти-әнисеннән үрнәк алып үскән балалар бит инде алар. Безнең дә бер генә көндә тик ятканыбыз юк. Гел эштә, гел алга. Шуңа күрә балаларыбыз да үзебез кебек. Шулайлыгын шулай да, алай теге кинәне утыру түгел инде ул әлбәттә. Теге уйлап куясың, шунысын эшләмәдем, монысын эшләмәдем. Шулай шундый тәрбия бирмәгәнмен, монысын күбрәк эшлисе булган дип. Әлбәттә, теге камиллеккә чара юк дигәндәй. Алай теге үзебез белән үзебез сокланып, мактанып утырмыйбыз инде. Өметләнәбез, балаларыбыз безне йөзгә кызыллык китермәсләр дип, бөтен әти-әни дә шулай ди инде. Үзегезне Казан кылач җәеп каршы алды дидегез. Хәзер бит инде сез Казанда төпләнеп, тамыр җәеп яшәгән гаилә, туганнар, дуслар белән күрешкән вакытлар еш буламы? Әйе, еш була. Безнең инде аерым статус, без инде хәзер аларны Казандылар булып каршы алып, хуҗалар кебек итеп Казанны күрсәтеп, алар безгә бер яктан әзрәк көнләшеп тә кайлар, ак көнләшү белән, менә бит инде матур шәһәрдә яшисез дип. Аллага шөкер, бик матур тормыш кыргансыз. Заманында Казанга кайтып, Казанга килеп, бик дөрес эшләгәнсез дип куялар. Сентябрьнең нинди матур, җылы, йомшак кына шундый көне насыйп булды сезнең белән күрешүгә. Менә шушы көзге кояшның
ара-тирә күләгәсе төшкән сыман тоелса да, менә монда өстәлгә. Иң мөһиме тормышларда күләгәләр булмасын. Шушы гамле сөйләшү, гамле очрашу өчен сезгә бик зур рәхмәт. Күләгәсез матур гаиләләр һәм тормышлар насыйп итсен һәр барчагызга. Амин, амин. Бик зур рәхмәт. ТНВ каналына шын күңелдән үзебезнең гаилә исеменнән ихлас рәхмәтебезне белдерәбез. Менә ничек матур аның көне дә туры килде. Кояшлы көн насыйп Кояш, итте. ай, кояш. Кояшлы көнле Кояш, булсын ис- тормышларыбызда. матур һава.